Менә без быел Хусейн Фәйсхановның 200 еллыгы нигезендә әле яңа Мәскәүдә дә зур конференция үткәрдек. Ул бит инде Шиһабуддин Марҗаниның укучысы. Менә инде 180 ел элек алар әйткәннәр татар халкына безгә урыс телен өйрәнергә кирәк. Әгәр дә без татар гына булып калабыз икән, без бетәбез. Шуңа күрә милләтне күрсәтер өчен, аңлар өчен, дөньяга чыгар өчен безгә урыс телен өйрәнергә дип шул вакытта зур бурыч куйганнар. Без менә соңгы елларда инде үзебез каршында бурыч куябыз. Без бүтән милләт телләрен гайбәт беләбез, ләкин татар телен саклап калыр өчен менә шу 170 еллык бу якка киткән булсак, без хәзер әйтәбез, милләт каршында хактан да безгә татар телен саклап калыр өчен, аңа мәхәббәт тудыр өчен, аны өйрәнергә кирәк, ныклап эшләргә кирәк. Теге бетә дигән коркыныч сызлык юк. Без белеп торабыз инде илдә, дөньяда көн сайын күпме телнең беткәнен. Ләкин әгәр дә без аны бүген аңлап, шушы векторны ныклап бурып җибәрмәсәк, иң беренче инде ул теге гаиләләр ягыннан дибез дә, дәүләт ягыннан да дибез, бу сорау ниндидер вакыттан соң ныклы, төпле булып күтәрелү мөмкин. Бүген көндә теге курыкмыйбыз дип дөрес түгел, аның өстеннән куркырга кирәк. Чөнки кеше куркып киткәч кенә аны аңлый ала һәм инде шуның өстеннән эшли ала. Булай булганда ул күбесенчә лозунг әйләнә, ниндидер бүтән нәрсәгә икенче караганда инде без әйтәбез, менә бу татарларның гамәл стратегия дигәндә, бу бит инде иң беренче итеп кагылган милләтне саклап калырга. Милләт дигәндә ул иң беренчеләрдән берсе тел тора. Тел, динебез, гореф-гадәтләребез, милли ризыкларыбыз, киемнәребез, бөтенесе кирәк. Без әйтәләбез, кеше телсез була ала, ләкин милләт телсез була алмый дип. Шуңа күрә безнең инде менә иң төп бурычларның берсе авырлыкны күреп торабыз. Хактан да ул инде катнаш гаиләләр дибезме? Ул бәлки бәхет өчен бик кирәктер, әйбәттер. Икенче битендә караганда ир егетнең дә, кызның да кияүгә чыга торган, бирә торган үз вакытлары бар. Әгәр дә син үз милләтеңне табып өлгерә алмыйсың икән, без аларга аңа ярдәм итә алмыйбыз икән, кыз кеше дә үз мәхәббәтен табып кияүгә чыгарга тиеш, ир егет тә табарга кирәк. Соңгы елларда инде без күреп торабыз динамиканы. Без яшь вакытында безнең хәләфәтләребез беренче балаларын без 21-22 яшьтә уже таба торган иде. Әгәр дә ир егет 25-кә хәтле өйләнми икән, ул инде бездә картлаш дип атала, өметсез картлаш дип атала инде. Хәзер без әйтәбез, әгәр дә 27-28 яшьләрдә кияүгә чыгып өйләнеп беренче бала тапсагыз, бик шат дип әйтәбез. Шуңа күрә менә нинди диапазон ничек күтәрелә. Шуңа күрә аны да аңлап бетергә тиешбез. Шуңа күрә без әйтәбез, инде барыбер тәрбия бирү татар милләтендә ул әби-бабайларда һәм әниләрдә. Ир егет һәр вакытта да дөнья куды, гаилә өстеннән эшләде. Иң беренче малай булып туасыңмы, кыз булып туасыңмы, без иң беренче әбиләрнең кулына эләгә торган инде, әниләрнең кулына. Безне һәр вакытта да хатын-кызлар тәрбияләде. Шуңа күрә мин һәр вакытта да әйтәм, милләт аның киләчәге иң беренче хатын-кызлар кулында, татар хатын-кызларында. Шуңа күрә әгәр дә без кызлар, ирләр вакыттан да ислам нигезендә дә ирлек буларлыкта, ул гаиләне дә, илне дә сакларга тиеш. Аның өчен кирәк булса сугышта үләргә дә тиеш. Ләкин иң беренче ул гаилә нигезендә эшләгәндә аның тынычлык булып, аның дәрәҗәсен күтәреп, мәхәббәте белән күп балалы гаиләләр ул бездән тора. Шуңа күрә ләкин тәрбия ул хатын-кызларда. Дәүләт нигезендә дигәндә, менә ул хактан да бүгенге ФОГОС нигезендә эшләгәндә, Татарстанда да дибезме, бүтән өлкәләрдә дибезме, мин аны хәзер төрле яклардан күрәм һәм без инде беренче бу укытучылар ассоциация үткәргән вакытында әйттем. Мәктәп үз программасын бүген бирә, ләкин ул безгә җитмәй. Шуңа күрә без әйтәбез инде дәрестән соң, шуңа күрә төрле генә чаралар теге юнәлештән нигезендә татарча без үзебезнең эшләрне алып барып, балаларны җәлеп итеп аңлатырга кирәк. Икенчедән, безнең бүген Субханалла күп кенә мөфтиятләрдә мәдрәсәләр бар.
анда татар телендә оқу була. Менә кичә генә мин Шыгырданга барып, Чувашиядә анда Гөлстан мәдрәсәсендә чыгыш бетерүче шәкертләргә дипломнар биреп кайттык. Анда төрле яшьтәгеләр бар. Шуңа күрә әйтәсем килә, хактан да бүгенге көндә мәдрәсәләр милләт тәрбия нигезендә, тел бирү нигезендә, укыту нигезендә субханалла зур эшләр эшләр. Шуңа күрә инде менә бөтен дөнья татар конгрессы мәгариф министрлыгы белән генә түгел, мөфтиятләр аша да эшләп, шушы тел нигезендә эшләргә тиешбез. Менә бу ел туган тел форумы беренче тапкыр узды. Әлбәттә бу кирәкле форум иде. Әмма шул вакытта менә эшләгән кешеләр бераз хисапка кайтып калды кешеләр. Исәбесен көтүлде дигән тәмлек сүзләр ишетелде. Менә бу форум алга таба да шушы форматта булачакмы? Һәм аның эшлекләргә итү каралганмы? Sizin yatan nini taqdimlar var? O kişiliklere konuşuyor, onlarga var. Менә туган телебезне саклау буенча, анда менә Стәрлетамакны хайран әйбәт әйтте инде. Менә шул кирәк, тәнкыйтьрәк чыгышлар булыр микән дип. Юк, әгәр дә тәнкыйтьтә генә файда була икән, без бөтен булган очрашуларны уфанлыкка күчерә алабыз. Аның бит иң мөһиме файдасы булсын. Biz qarag'da eturni tutib suga da bilamiz. Boshimdan sipab rahmat ayta bilamiz. Mana qayri vaqtda foydasi ko'proq bo'ladi. Shunga ko'ra qarab bitirga kerak. Lekin bu tug'an til formati, til tarbiya, bilim deb biz yangi format berdik. Haqdan da mana endi agarda bizning Rossiya ko'lamida 1100 tatar maktabi deb aytgan vaqtda, tatar tili o'qituvchilari yig'ilgan vaqtda biz bitinda aytamiz, agarda tatar tili o'qituv negizida gana qaraganda ol bir Magarif Ministerliği yanında. Biz bütün dünya Tatar Kongresi negizinde ol her bir tatar tili o'qituvchisin o'zimizning xotin qizlar arasında ko'pincha lider etib ko'rasimiz kela. Alarga tarbiya beru tatarlik negizinde. Şuna göre biz endi ani turli yoqlab qararga hozirmiz. Lekin mana bu o'tkazgan forumda biz bitindi aşağılarga da borib, mana til negizindagina tugul o'zimizning o'qituvchilarimizga aydagizlar to'qmash kishigari, aydagizlar pishmoq pishirigari, aydagizlar shigullarni qarab deb biz endi billar xotin qizlari ko'p alarga tarbiyada berib alarga tirishdik. Kimningdir yuragini yotdi. O'qituvchi bo'lib kelganim qarag'izlar pishmoqni bo'la aytib, nisaraga bo'la ekan deb. İkincisi aytdim, men bitinda o'qituvchi bo'ldim, nega menga kerak bo'ldi deb amdiy aytuvchilarda bo'ldi. Shunga ko'ra, agarda biz aniq haqli kishi yeyamiz ekan, nechikina bo'lsa da o'rtaga chiqarib, biz ularga hozir aytib jibardik endi, aydagiz mana nindi taqdimlar bor. Nindi nechik bizning formatda ko'ramiz, lekin biz aytamiz, ana yil sayin o'tkazishga kerak. Ham endi mana biz Kongress negizinde mana ul o'tgan 23-yildan qarab bordik. Biz bir necha o'zgarishlar kiritdik. Birinchidan endi ul mana ilgarish ketgandan so'ng Razil Rinachni olib, anga hozir tuplab ul o'rinbosar isполком yetakchisining ulkanlar negizinde borib, har bir klassga, har bir maktabga borib yetib, o'qituvchilar bilan uchrashib, biz taqdim etamiz, ularni har vaqtda Qozonga yoki okruglar negizinde yeyib, o'rgatib. Şol vaqtda klasslarga yangicha jihozlar kirituv ham anglatuv negizinde tatar klassi yasal bo'laygina tugul. Shunga ko'ra u negizda turli ülkede turlicha anglovlar bor, ruxsatlar yoki ruxsatlar yo'qda bor, ularni da bilamiz, shuni ishlaw. Ikkinchi qaraganda endi mana biz bu yil Erik Ildusovun aldık o'rinbosar etib, u Tatariston negizinde ishlab 45 rayonda o'zimizning vakillar negizinde anda tecrübeler tabib, ani Rossiya ko'lamida ko'rsatuv negizinde. Anları endi mana sizning ishlaganda mas'ul ko'lam ma'lumot choralari deganda bularni endi отдел начальниги etib qo'yib, yetakchi etib, biz endi ülkelerdagi bo'lgan mas'ul ko'lam ma'lumot choralari bilan birlashtiruv negizinde kongress vertikal beri, alar gorizontal negizinde ishlaw deb, mana informatsiyani tezgina yetkirib, bir-birimizga anglatuv negizinde de birdamlik negizinde o ishlarni da ko'rdik. Shunga ko'ra, agarda biz ani anglab, yetakchilarga, xalqqa o'ng'ay deb topsak, biz ani tez topamiz da, tez etib turmushga da oshira olamiz. Mana müftiyatlar turida ko'yib so'rashganda biz bitinda shunga ko'ra Bayazidni shusha müftiyatlar ishlaw negizinde qo'yib,
medreseler nigizinde işlerge çıkardık. Şuna göre o kongresinin iş nigizlerinde bu 2-3 yıl içinde Okutuşlar degende bir okutuş aytgan bitindi bağlarla. Sizge anlata özüm de anlay başladım indi. Mana şuna göre işle özüm de көп ayberlerini anlap, hazır indi alarını kengeytemiz de. Alarning her birisi xalqqa bisini tegisini işlik negizinde barıp jituga mümkünlük beradi. Tulduru eğer de biz mana şu okutuşlar to'g'an degende alardan da nerse tililerini tapıp mana şu işlik işmakarlar degende biz bitinden 2. yıl TPP bilen alıp barabız. Şamiravi bilen, Ageyev bilen. Alarının iş formatlarını özümüzge alıp, alarga da bütenge de ko'rsatamiz. O 2. tecrübe bere başladı. Hazır indi mana bizning 4-5, 6 martda 2. yılga avul işmakarlari forumi. Anda avul xo'jaligi ministrligi bilen TPP özümüz yoqdan 2. yoqqa da ko'rsatirga tiramiz. Shunga ko'ra turmush agarda endi biz yarı bulay deybat indi, bulay da kelalar, bulay da maqtaylar, bulay kelsa da ashuralar, bulay kelsa da maqtaylar tugul. Biz her vaqtda da o'zimizda o'zgarib turib, chaqirtib, anlatib, o'zimizda anlab 2. dereceye ko'rsatuvda. Aning şimdi aktivlik kerak. Agar da biz bunda betaraf kishilarni jiyamiz ekan, biz endi o'zimizda durust tugul. Xalqni jig'anda anda natija bo'lmaysa, shunga ko'ra biz birinchi o'zimizda barakatli, sifatli, anglovli, kerakli etib, mana bizning uchun hozir ko'pgina yosh yetakchilar mana qarab turamiz, shu bukvani 3-4 yil ichida u yetakchi bo'laydi, tatorlikqa jalb etuv negizida qariybiz 2-ga aylanadilar. Agarda har bir yetakchiga, har bir oilaga borib yetib, agarda o'zimiz yoqqa bilakagina burib jibarib, ehtiromli, e'tiborli bo'la olamiz ekan, ular da 2-ga aylanadi. Agarda biz bunda formalizm ko'rsatamiz ekan, ular da shulay bo'lib qaytib ketadi. Shunga ko'ra bizning uchun bek muhim, har bir kelgan kishi, har bir ishora o'z sifatin, o'z barakatin 2 yoqqa da bergan tiyir. Agarda biz o'qituvchilarni jiyib, bo'lmagan tematika o'rashlaymiz ekan, ularga qiziq tugul. Yoki ular kelib mana aytadiki, bizga qiziq tur ekan, borib chiqmayacak, nechkina bo'lsa. Shunga ko'ra bunda butun yoqda e'tiborli bo'lib, lekin har birisine borib yetgan deganda, shuluq 500 kishini chaqirganda 5 kishining o'zining xarakteri bor, o'z tarbiyasi bor, o'z yeri bor. Belki birinchidan borib chiqmas, 2-chi taqir, 3-chi taqir, lekin andan da to'xtamay olib borga kerak, ko'rsatib to'plarab, sifatlarab, anglatibroq, anlar endi mana biz aytamiz, shu ülkelerge borib uchrashuv, benim alar bilan birga bir uchrashib, yetakchilar yonida kirib, alar ishinde zo'r javoblarni istaydi. Mana biz hozir boramiz turli ülkelerge, shuluq Vladikavkaz deganda bir necha uyushmamiz bor, yetakchilarimiz butun narsa biz boramiz deganda qora vaqtlarga shok. Biz narsa ko'rsatirga tegishmiz. Biz necha xalqni yig'lamiz. Sizdan endi talablar bor. Siz narsa bilan qarshi. Ular endi bir jirganda bunda o'rganganlar ketdi. Mana senga kelganda, shunday yetakchilar kelganda, shoshqanda sen bitinda ishni ko'rsatish uchun o'zingning bo'lgan yoqda kishilarni mobilizatsiya etib, jiyib, ularni anglatib, o'z ishini ko'rsatamiz. Biz maqtanmadik, biz ko'rsatdik. Mana ular biz kelgachdan sirasi darajaga ko'tariladi. Ne uchun biz aytamiz, Samanto'y o'tkazga kerak deb. O Tatar halkını yığıştırıp, birleştirip, o'tkazish uchun zo'r daraja alar ko'tariladi. Mana biz rayonlarla ishlaganda, har bir Sabanto'yga biz alarni Tatarston darajasini rayonni ko'taramiz. Alar anglay boshlar, nechik o'tkazga bo'ladi, nechik ko'rsatirga, protokol istaymiz, uchrashuvlar, bo'laklar, asirlar, oshuvchilar. Agarda sen ko'tarilib, o'z rayoningda shulay ekan, sening da rayon ko'tariladi. Agarda biz sizning uchun, biz mening uchun desa, u vaqtda endi yiroq ketib bo'lmaydi. Shunga ko'ra har bir kishining o'zining o'rganirga tilagi bo'larga tiyir. U ko'p aqsha so'ramaydi. Ishdan aytding-da, anglatding-da, komandaga yetkazib anglatuv u bek muhim. Shunga ko'ra menimcha mana u uchrashuvlar agarda endi kiri ilmda bo'lar ekan, alardan rahmatgina tugul, alar uchun bek zo'r rahmatlar aytib bo'lgan. Lekin mana shunday taqdimlar, shiltalar, ashulalar bo'lsa da bek zo'r rahmat. Shunga ko'ra u endi mana betaraf, eng muhimi betaraf bo'ldi. Naqlab biz endi mana analitika yasaganda
ныклап сүгәләр икән, аңа карамыйбыз, чөнки анда уже личный фактор китә. Ныклап мактасалар, аңа тоже карабыз. Личный фактор, ә менә уртадагы 25 белән 75% анда уже менә бар төп ней. Движение. Василий Абдулгаязович, хәдән шәһрау бар ине. Без менә перепис турында күп һөйләнек, ниндәй яңлышлыклар булган, яңлышлыклар турында вакыт йөреттек. Менә киләһе переписка ниндәй хыгымдалар менән дип киләм, ниндәй эшләр эшләнә. Яңа перепистә әлеге вакыттагы булган яңлышлыкларны эшләмәсез. Чөнки без 600 мең татарларны кайдалыр югалттык, һәм безгә шуны кире кайтырга кирәк. Шул юллыкта ниндәй эшләр эшләнә? Biz инде үзебезнең сүзебезнең бу халык саны алу турында нигезендә әйттек. Хактан да 10 ел сайын үтә торган халык санын алу Россия өчен бик мөһим иде. Күп кенә җитәкчеләр шушы ковид вакытында үткәрмик, сыйфаты икенче төрле була дип. Без бит инде татарлар буларак бөтен яктан да карашсак та, ләкин үзебезнең милләт санын да карыйбыз. Өлкәләр нигезендә, Россия нигезендә бер караганда ул теге дәүләт икътисадында да иң зур сорауларның берсе булса да, аңа да карап аналитика ясала. Ләкин инде без белеп торабыз, бу 600 кеше алар бер кайда югалмадылар, аларга барып җитә алмадылар. Хактан да инде ковид вакытында безнең күп кенә кешеләр ишекләрен ачмадылар, барып та җитә алмадылар. Бу дөрес эшләнгән, чөнки үлемнәр, чикләүләр тагын да ныграк артырлар. Ләкин икенче караганда ул безгә бернинди дә җиңеллек бирми, алай гына дип әйтү. Хактан да без һәрбер гаиләгә барып җиткән булсак, алар үзләрдә килеп язылган булырлар, чакырган булырлар да, интернетта булыр. Шуңа күрә без әйтәбез инде, хәзер 30нчы ел нигезендә, әгәр дә безнең 5 миллионда 300 мең татар булган булса 2010 нигезендә, без инде нәкъ бүтәнеп торабыз. 2030 елда хактан да шушы халык саны алуның эш дәврендә сыйфаты югары булса, алар барса да шоп итеп кире кайтачаклар. Ләкин инде безнең теләк менә шушы теге кемнәр шушы авырлыктан мөмкинлек таба алмаганнарга, аларга барып җитеп, бүген тагын аңлатып, икенче халык саны алында барга дип. Шуңа күрә менә без инде бу тагын күтәреп әйтәм, татар халкының үсеш стратегия дигәндә, милләттәшлек дигәндә, менә шушы шәхесләр дигәндә, шәхесләр елы дигәндә, әгәр дә һәрбер гаилә үз аңында булып, татар булып санашак, барачак. Ләкин инде әле тагын 7 ел бар. Без бит инде бер вакытта әйтмик, теге ярты ел гына калды, әйдәгез тизрәк халык санын арттырыйк дип түгел. Бүгенге эшләр вакытында да менә инде барабыз, очрашабыз, аңлатабыз, күрәбез. Инде без элек беренче йөргән вакытларда баш шәһәрләрдә, баш калаларда гына булса, хәзер инде 300-400 километр булып татар авылларына да, татар районнарда барып җитеп, менә бу очрашулар да Субханалла үз сыйфатларын бирәләр. Хактан да конгрессның дәрәҗәсе татарлык булу горурлык тудыра. Күбесе инде рәхәтләнеп, рәхмәтләр әйтеп эшлиләр. Ләкин аның нигезендә генә түгел. Безнең менә шушы мәгариф министрлыгы дигәндә безнең күп кенә өлкәләрдә булган татар класслары, татар мәктәпләре нигезендә эшләр. Мәдәният министрлыгы дигәндә, үзебезнең автономиялар дигәндә һәм тагын бер әйләнеп кайтасым килә. Бу ислам диненең 1100 еллыгын зур бәйрәм итү конгресс өчен тагын зур мөмкинлек бирде. Ул без хәзер мөфтиятләр белән ныклап эшли башладык. Менә кемдер аны укый, күрә, аңлый. Мәсәлән, узган атнада безнең рәисебез очраша үзебезнең баш мөфтиебез Кабил хәзрәт белән Казанда. Ул вакытта мин Уфада очрашам үзебезнең мөфтиебез Талгат хәзрәт белән. Ул вакытта минем беренче Фарид урынбасар Данис Фаниш Мәскәүдә очраша Равил хәзрәт белән мөфти белән. Менә бер көн эчендә 3 баш мөфтиләр белән төрле яктан без очрашабыз. Хактан да конгресс бүгенге көндә бөтен мөфтиятләр белән, мөфтиләр белән милләттәшләрчә, дусларча кулга кул биреп эшлиләр. Шуңа күрә инде мөфтиятләр ягыннан да менә бу эшне алып бару, мәдрәсәләр, татарлыкны хәзер инде
Менә ул безнең ярдәм итә торган мәчетләрдә кайракта төзү, кайракта ремонт. Хәзер инде күпләп алар бездән әсбапларда сөйлиләр. Менә очрашып бару мәдрәсәләр нигезендә үз эшләрен бирәләр. Шуңа күрә инде әле 30-нчы ел кайда дип уйласак та, ул тиз килеп җитәчәк. Шуңа күрә эшне без инде шушы ханык санып алу нигезеннән бетү белән biz әйттек 30-нчы елдагы эшкә старт бирәбез дип. Аның турында кычкырып йөрмибез, ләкин безнең һәрбер эшләгән эш, һәрбер байга өлкә һәм быел тагын әйтәсем килә, субханаллах, без һәр вакытта да әйтә торган Сабантуй дипломатиясе дип. Безнең быел килеп чыкты ул ифтар дипломатиясе. Без һәрбер өлкәгә барып, татарлар белән очрашып, ни өчен безгә ифтар бик бәрәкәтле һәм файдалы ифтарга килә татар халкы. Менә әгәр дә без әйтәбез җомга намазы. Җомга намазында Татарстанда безнең 1580 мәчет бар. Безнең җомга намазына килә 74,000 кеше. Әгәр дә без аны карасак, нинди милләт кешеләре ди ислам нигезендә. Без анда икенче таблица күрәчәкбез. Ифтарга килә татар кешесе. Шуңа күрә без Ульянга барабызмы, Башкортстанга барабызмы, Ижауга барабызмы, Казанда үткәрәбезме, бу җирдә ифтар өчен бик мөһим татар гаиләләрен, татар кешеләрен җыючы. Шуңа күрә без аны быел ныклап үттек. Күп кенә өлкәләргә үрнәк күрсәттек һәм менә безнең 2нче елга Ураза дигәндә ул 11 марттан башланып китә, 10 апрельгә хәтле. Минем һәрбер көн инде шушы ифтар нигезендә өлкәләрдә ул язылган һәм без быел 2нче елга инде ифтар нигезендә күпләп татар милләте, татар халкын җыеп, җәлеп итеп, аларда да аңлату эшләрен барабыз, берләштерү нигезендә. Шуңа күрә менә бу мөфтиятләр өчен безнең өчен дә бик мөһим.